Ну, сейчас старую краску снимаем, она же уже лет 30-40, наверное. Биектау районындағы Ерімбо Николай Трофимовның соңғы 3 елда эш урыны шул. Әлеге күпернең һәр тоқтасына аның куллары җылысы тигән. Карагыз, Казан су аша күпер нинди булганда, хәзер нинди. Хәзер монда фотога төшәргә киләләр, кызлардан чират тезелә. Көпірні өзімнің сіңлімнің фотографияларында көрдім, ол мені бик ошады. Һәм мен өзім фотографиялармен занимаюсь. Шуңа күрә монда килеп, бу матурлыкны төшерәсем килде. В принципе, не жалеем, что здесь очень красиво. Очень красивые фотографии получались, то есть мы решили сюда приехать. Моннан 3 ел элек Николай бабай, шул күперне төзәтергә акчам булса иде дип куя. Янда торган бер егет аңа 1000 сум акча калдыра. Потом стали побольше. Аннары күбрәк бирә башладылар. 57 мең җыела, 80 меңен үземнән куштым. 137 мең булды. Һәрбер токтаны үзем алып килеп салдым монда. Башта остаханәмдә эшкәрттем. Ә менә аның эш транспорты. Вот зацепляем. Менә шулай арбаны велосипедка таштырам, шунда агачларны төйем дә алып киләм. Аңа инде 75 яшь, 35 ел балаларга авиамодельләштерү дәресләре укыткан. Бүген дә яшь үсмерләр үзәгендә эшли. Потом пацаны тут. Малайлар монда агачтан күпергә сикереп уйный иде. Имгәнерләр булар дидем. Җаным әрнеде. Кемдер алынырга тиеш бит инде. Җирле үзидарәдә күперне бөтенләй алып ташларга теләгәннәр, әмма гомере бетмәгән була күрәсең. Бүген күреп алып Рөстәм Миңнеханов фотосын Инстаграмга куя. Николай Трофимовка рәхмәтен җиткерә. Я потратил время, и что-то осталось. Понимаете? Эш әле төгәлләнмәгән, күпернең баганаларын буйысы бар. Он никогда не отказывает. Аңа кайчан килмә, ярдәм итә. Мин дә булышырга булдым. Дуслык ул шундый булырга тиеш. Булай баргач, нәтиҗәсе тагын да күркәм булыр. Николай Трофимовның тыйнак кына хыялы да тормышка ашар. Ә ул шундый. А когда вот будут ходить, будут вспоминать. Айгөл Бәдретдинова, Вероника Гайнетдинова, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.